Әкият илендә. Әлши-бәлши, әни күлмәк үлши, шәүкә, шөп-шөп, син қалпы. Шөп! Самира шықты. Самираға нендей жаза береміз? Булдырды Самира. Менә булдырды. Сәлем Гөлшәшә. Исәнме, Ғазизе? Исәнмесез, балалар? Исәнме, Ғазизе? Что ты нам принесла? Мои любимые игрушки. Давайте посмотрим, что там есть. Нәрсә бар. Курчак бар. Песи бар. Эт бар. Туп бар. Аю бар. Никита, скажи, что у тебя есть? Нәрсә бар. Туп бар. Ғазизе, скажи, что у тебя есть? Нәрсә бар. Спасибо. Ильсаф, нәрсә бар. Эт бар. Самира, нәрсә бар. Курчак бар. Гөлшәшә, нәрсә бар? Аю бар. А сейчас я предлагаю поиграть в игру, которая называется «Чего нет?». Для этого нам нужно расставить все игрушки рядом. Я уберу одну игрушку, а вы должны будете угадать, чего не стало, чего нет. Нәрсә юк. Чего нет? Нәрсә юк. Аю юк. Дөрес, аю юк. Нәрсә юк. Туп юк. Дөрес, туп юк. Закрывайте. Нәрсә юк. Эт юк. Эт юк. Дөрес. Чего нет? Нәрсә юк. Песи юк. Дөрес, песи юк. Нәрсә юк. Курчак юк. Дөрес, курчак юк. Слушай, повтори. Тыңла. Кабатла. Нәрсә бар? Туп бар. Аю бар. Курчак бар. Эт бар. Песи бар. Әкият илендә. Кунакка бара аю. Исәнме, песи? Исәнме, аю, ничек хәлләрең? Әйбәт. Самира, какая у тебя красивая куколка. Красивая. Матур. Скажи, что кукла красивая. Курчак матур. Ильсаф,
И у тебя собака красивая. Скажи, собака красивая. Это мотор. Никита, а у тебя какой мяч? Топ Нинди. Тут яши. Аю матур. Это мотор. Песи мотор. Курчак мотор. Туп мотор. Слушай, повтори. Тыңла, қабатла. Матур, красивый. Курчак матур. Аю матур. Туп матур. Пси матур. А у меня тоже есть любимая игрушка. Я предлагаю вам ее сегодня сделать самим. Сделаем? Вам понадобится грецкий орех, пластилин, зубочистка, цветная бумага. Раскалываем аккуратно орех, содержимое с удовольствием съедаем. А половинку скорлупки наполняем пластилином. Небольшой прямоугольник цветной бумаги прокалываем зубочисткой с двух сторон и устанавливаем в середине. Наш маленький кораблик готов к большому плаванию. Вот какие кораблики у нас получились. Әкият илендә. Biz atlıyız tura yoldan, şakırabız siznədə. Biz tiliybiz seyrənirgə, biz tiliybiz seyləşirgə, mаңлы Тукай тілімdə. Barda qızıqlı bizgə, килегез дуслар сездә. Маншизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Маншизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Маншизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Әкият илендә.